Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Әлбәттә инде әниләр, әтиләр минем танылган артистлар. Алар минем театрга баруын теләмәделәр, шуңа күрә мин кичкенәдән үземне хыял итеп бөтенләй башка профессия сайлаган идем. Әлбәттә мин артист булырга башта теләгем юк иде. Мин укытучы булырга теләгән идем. Аннан соң инде тора-бара балаларның ни икәннәрен күреп, минем түземлегем җитмәс, булай булмас дип инде мин әлбәттә башка профессия сайларга уйладым. Ансы хисапчы иде. Безнең киленебез хисапчы иде. Ул кайткач өйдә шул счетлар белән уйнап, санап, миңа шушы бик кызык шикелле тоела торган иде. Мин обязательно хисапчы булырмын дип уйлаган идем. Әмма ләкин менә үсә-үсә барыбер инде алма-алмагачтан ерак төшми диләр бит инде. Бәлкем шушы тәэсир иткәндер. Мин 10нчы сыйныфны бетергәч, әни мин театр училищесына барыйм әле дип сорагач, инде әни, балам, менә син безне кара әле. Без менә гомер буе юлда. Әйтик, 12 айның 9 айы без гел юлда йөрибез, 3 ай гына өйдә булабыз. Шуннан да шулай 30-ар көн йөри торганнар иде, 45-шәр көн була торган иде инде ул. Шуңа күрә 3 ай гына аның шул бер айы отпускага туры килә торган иде. Калган менә бөтен айларны җыя башласаң, берәр көн шул 2 айга җыела торган булгандыр инде. Менә син безгә кара да, шуннан үзеңә выводлар яса диде инде. Ярый, менә миңа әтиң очрады. Миңа әтиң очрады, без аның белән менә икәү йөрибез, безгә уңай, алай рәхәт. Әмма ләкин синең ирең менә артист булырмы, юкмы? Әкин нәрсә башласа, менә укып чыгарсың. 3 елда 7 ай укыталар иде бит инде ул вакытта театр училищесында. Ирең артист булмаса нишләрсең, кызым? Менә укырсың да, ирең шушында нарсын театрда эшләргә рөхсәт итмәсә нишләрсең дип инде. Шуңа күрә барлык якларны уйлап инде, әни әлбәттә иң беренче 10нчы сыйныфны бетергәч риза булмады да, мин капма каршы юлга киттем бөтенләй. Мин КГУ диләр иде инде элек, хәзер КФУ дип йөртәләр, шушында физика факультетына укырга кирдем. Мин анда 4 ел укыганнан соң барыбер ниндидер кан тарта ахрысы инде үзенә. Белмим, менә без Халис апа белән, Нигъмәтуллина Халис апа, бәлкем беләсездер, ул язучы, журналист. Ул инде аның белән очрашып без ничектер әйдә, ниндидер булса да бәләкәй үзебезгә күрә театр түгел ул, кружок оештырабыз дип әйтте инде. Ярар, әйтәм, әйдә, кемнәрне җыябыз соң алайса дигәч, менә ди, беләсеңме, шундый бик әйбәт, талантлы шагыйрь бар, Наил Касыймов бар ди. Аны чакырырбыз ди. Аннан соң Мәхмүд Захиди бугай, әйме? Фамилиясын хәзер исемдә түгел, бик точно инде Мәхмүд Захиди бугай. Аны чакырдык, ул потому что скетчлар, юморескалар яза торган иде. Һәм инде мин бер-ике озын буйлы, үзем шикелле озын буйлы иптәш кызларымны чакырдым. Һәм без менә шушы бәләкәй генә театральный кружок оештырып, репетицияларда ясый башлаган идек. Әмма ләкин Наилнең вакыты булмады, Мәхмүднең тоже ничектер менә үзләренең эшләре күбрәк инде, теге язу эшләре, гомумән бу кружокка вакытлары җитмәгәч инде без кызлар белән җыелып бардык, Халис апалар белән җыелып без бардык театр училищесына. Тукта дибез әле, барып карыйк әле, бәлкем андагы менә укучы балалар безгә ничектер ярдәм итерләр дип инде. Һәм әлбәттә без иң беренче барып төртелдек, хәзер әйтәм, Инсафка. Хәзер ул телевидениедә эшли бит инде, беләсез. Инсафка барып төртелдек тә, ул безгә булай диде. Без инде хәзер 4нче курс, без чыгарлыш курсына күрә безнең вакытыбыз юк. Без хәзер төрле театрларга распределение алдык инде, безнең вакыт булмас. Сез менә 2нче курска барып карагыз диделәр. Без инде 2нче курс дигәч, мин аны әле Ринатка күптән түгел генә әйттем, бөтенләй без 2нче курска барып кирсәк,
Біздің қаршыбызға шықты Жәует Шакиров. Шықты да қазір, мен айтам, ой, нендей ұзын бойлы матур егіт деп ойладым енді. Менің де уақытым жоқ, мен де Камал театрында әзірәкте ішлеймін, менің де ғайлам бар. Едегіз мен сізні еш егітлер білен таныштырам дегеш, енді шақырып шығарды бізге егітлеріні. Біз метр 70-тен де ұзын бойлы қызлары шошы егітлеріні көргеш, біз енді бүтіндей тілсіз қолдық. Шенке олар біздің бойға қарағандай шақты кішірәклер еді енді. Шошы бірге анарсың енді мен анда оқырға кіргеш, мен шошы курсқа ілекті, мінек көз алдығызға кетіргіз, әйімі. Мен оларға әйткенім жоқ, міне білмем, бұйыл енді келгеш, әйтірмін деп отырам. Шенке мен аны бек ұзақ шой ешіріп келдім әйтмеше. Мен сізні ең бірінші шошы уақытта көрдім бетті енді. Демек, сіз университетіні ташлап, училищеға келдіңіз? Әйе, 4 курс оқығаннан соң, әнеге қойтып енді метем, әне мен радиофизик боласым келмей, мені зинхар үшін театр училищесіне жібер. Менің онда оқисым келеді дегеш. Міне бірінші сәхнеге шыққан мезгіллеріңді қатырлайсың, зор сәхнеге деп айтылу? Әлбәтте. Онсы енді аның театр училищесін тамамлағаш болды, енді ішке орнашқаш. Әммелекен біз оқыған дәуірде бізді Камал театрына массаға шақыра тұрғанар еді. Біз анда Қожа Насырдың спектаклінде массада қатнаша тұрған едік. Ең бірінші міне шол Камал театрында болды, енді өзі біздің театрда түгіл әлбәтте. Ең бірінші міне шол Камал театрында костюмлар беріп бізге, біз енді өзі бізді полный зор артисткалар етіп хесетіп берей тұрған едік. Бізге бек қызықты илайды енді ол. Міне өзіңізді айтып кеттіңіз бетінде, әтия негіз турында Халил абай нешік қабыл етті сіздің бұл негізні, юнәлішігізні тұрмышта кескін юнәліш бетінде? Ол нешікті қаршы келмеді деп айтым менді. Меңа бары тек бұлайғына деділер. Біз сені теге өзі біздің қызыбыз болғаш, сені ортыңнан түрті бермейбіз. Міне үйрен, барып көрін өзің, тіләгің бар екен, сөйлеш, сені олсалар, алырлар, алмасалар, бейғайбе деп енді. Онлары мен білем бетінде еме, ол талантлы кішінің халық арасында абырой қазанған артистінің баласы болу жеңіл түгел. Сеңа планка har вақыт бір басқыш үстін қойыла. Сен шул планканы түшірмеше ешерге тиіш болашақсың. Міне нешегірек берілді бұл әйбірлер. Ой, Исламия Махмутованың қызы келген, міне оңғар қазір ролер берелерінде деп пышылдаушылар да болмаған түгілдір әлі. Шулайдыр бәлкім, оңа қалса енді біз кішкенеден ол планканы түшірмеске тырыштық. Шынки біздің әти әнені бетінде бітін Татарстан білгеш, әти әненің бетіне қызылық кетірмеске тырыштық біз, кішкенеден өк. Бізге біздің білән қышкіне әтінің әнесі Сабир әби біздің білән яшай тұрған едінде жейкені бізді ауылға әлкеге енді әні яғына, дөуені яғына қойтара тұрған әрі мәруе дөуені біз яғына. Шоңа көре бізге әйте келділер. Балам, сіздің әти әнегізіне бек көп кіші біле, шоңа көре оларның бетіне қызылық кетірілік ішлемегіз бір қашанда деп енді. Хәм ол планка біздің мен театрға келгешкіне түгіл ғымымен кішкенеден өк бізге шой тәрбие беріп, шуны аңатып келділер енді әбі білен бабай. Бірінші роллерге қойдық? Бірінші роллер біз оқы бітіргеште бізге Илдар абай келіп, Илдар Хайруллин, ол менің оқытышым. Ол мені екінші курсының екінші яртысына алды. Мен аңашынанда шол шеғірлер, мәзәк, анарсың проза барып сөйледім енді. Шуңа көре енді барып көрдім де, тұқта Лилия, мен сені қазір бір-екі минут күтіп тұр. Қазір мен кеңешемді мұндай мені көрген қараған кішілер білен енді анарсын әйтірмін дегеш, енді мені шулай айтып, екінші курсының екінші яртысын алдылар. Ең бірінші келіп, Илдар абай бізді Илдар Юзеевінің «Менім әти мировой» деген спектакль қойды. Хәм біз анда менің білен бірге бітірген Илсер Софиуліні білен біз анда апалы сіңіліні ойнадық енді.
революция деген исемне инде икегә бүлгәннәр дә, берсе Люция исемле, берсе Рева исемле иде. Менә мин шул Рева деген нәрсә характерный рольны уйнаган идем. Иң беренчесе шулай булды. Аннан соң инде тора бара безне вводка керттеләр, чөнки җәй вакыты җитте, без бит инде 9 мартта эшкә урнаштык. Элек бит инде 3 елда 7 генә ай укый торганнар иде. Хәзер ул полный 4 ел укыйлар. Ул вакытта шулай иде. Аннан соң инде безне җәй көне гастрольгә чыгарып җибәргән вакытта «И машина җитте минем башыма» дигән спектакльгә мине Миләүшә ролена керттеләр. Инде менә аның белән бер ай йөреп кайттык. Аннан соң отпускага чыктык. Отпускадан чыккач инде әни Шакир Мәҗитов белән Илдар Юзеевның «Резидәкәй» дигән спектаклен куйды. Без анда Резидә Тухватуллина белән икәү уйнарга тиеш идек, әмма ләкин ничектер шулай туры килде инде, үзем генә калдым мин анда. Һәм шушы спектакльне уйнап, мин анда партнерлар булып Илдус белән, Фәиз белән уйный торган идем. Ул спектакльбезне бик яратып, спектакльдән соң инде рәхмәтләр әйтеп инде, менә ирем белән, Ринат белән инде спектакль беткәч, инде безнең шул Илдус белән Ринатларны инде кызлар көтеп торалар. Алардан автографлар алып инде, алар белән карточка төшеп, шулай итеп бик уңышлы булды ул спектакльбез. Аннан соң тора бара Ленар Садриев дигән режиссер бар иде, белсәгез инде. Ул килеп безгә Илдар Юзеевның «Гашыклар тауын» куйды. Һәм мин анда Мөнирәне уйнадым. Хәзер менә яңадан кабаттан «Гашыклар тауын» бездә безнең яшь режиссерыбыз Резидә Гарипова аны яңадан куйды инде үзенчә. Менә актерлар гаиләсе булгачтан тәнкыйтьтә ишетергә туры киләдер инде, иде. Тәнкыйтьләр анса, әлбәттә, ансыз булмый. Әмма ләкин мин тәнкыйтьне бик кабул итәм, чөнки үзеңне кырыйдан күреп булмый бит. Син теге әйтик кинога төшсәң, ичмасам аның ничек төшкәнен әзрәк карап, үзгәртеп була. Ә монда бит үзеңне кырыйдан карап торучы юк. Шуңа күрә безнең режиссерыбыз Рәшит Загидуллин бик әйбер эшләде. Ул спектакльне уже премьера алдыннан гел видеога төшерә дә, һәм менә үзегезне карагыз, һәм үзегезнең менә шушы нинди ошибкаларыгыз бар, барсында менә шуннан күрерсез дип, безне үзебезне күрсәтә. Чыннан да ул бик әйбер дип уйлыйм мин. Без анда үзеңнең карыйсың да, менә бу әйберне булай эшләргә кирәк түгел икән, монда битем күренми икән, монда барырга ярамый. Монсын менә булайрак әйтергә кирәк икән дип, үзеңә менә шушындай кирәкле әйберләрне алып каласың инде. Ринат абый турында да сорау бирәсем килә. Ул бит инде сез театрда танышкан дип беләм. Әйе, без бергә укыдык. Сез беренче хатын-кыз буларак, актер буларак гашык булдыгызмы сез аңа, әллә ир-ат буларак гашык булдыгызмы? Мин без Ринат белән бергә укыгач, безнең Мөршидә исемле кызыбыз бар иде. Ул уйный торган иде гармонда, мин уйный идем фортепианода, һәм Ринат уйный иде курайда. Менә ничектер шушы музыка безне берләштерде дисәм, дөресрәк булыр. Без буш вакытта менә шул группа белән җыелышып инде төрле җырлар җырлый торган идек, төрле композициялар төзи торган идек, безгә ул кызык тоела торган иде. Шуңа күрә без шундый бердән бер группа булып җитлектек түгел, бергә бер группа булдык инде. Шуның белән белмим, менә шушы музыка безне якынлаштырдымы икән инде дип әйтсәм дөресрәк булыр. Аннан бергә укыдык, бер группада, аннан соң инде аның туганнары бездән ерак тормый, мин Батыршинада, аның туганнары Забайкальскийда тора торган, шул бергә кайтып йөри башладык, өйгә дә инде бергә укырга бара торган идек. Ничектер менә шушы дуслык тора бара, ел ярым узгач инде шул мәхәббәткә әверелгәндер. Әкертен генә инде үземә ниндидер аның бәлкем матур сыйфатларын тапканмындыр инде. Менә шуннан соң инде ел ярым узгач без өйләнештек. Безнең туебыз 12 октябрьдә 1991 елда булды. Без менә бергә 26 ел театрда да 26 елдан артты инде менә эшләп барабыз һәм 26 ел бергә яшибез. Гаиләдә ул үстерәсез дәйме? Ул үстерәсез, улыгыз бар? Улыбыз бар, әйе, ул быел КХТны бетерде, программист. Менә Ришат исемле, аңа менә
22 яш толды әлі көптен түгел генә, 1-2 көн, 27-сі көнне инде. Хәзер менә армияга затырга җыенабыз, менә декабрь башында инде Алла бирсә армияга алалар. Театрга киләм дип әйтмәдең дә алсың. Теләде ул, аның теләге бар иде, әмма ләкин мин аңа булай дидем, улым, беләсеңме, артист халкы бик режиссерга бәйле кеше. Зависимый ул бик. Режиссер сине яратса, ошатса, син рольдә буласың. Ошатмаса, гафу утырып торасың. Шуңа күрә андый әйберләр булмасын өчен, кем белә менә барбер дә кайбер кеше бит менә бер вузны бетерә дә гомумән аннан артист булып китә. Шуңа күрә артистлыкка китә калсаң, ник мәйтәм, менә КВНщиклар тоже ниндидер профессия алганнар бит, әмма ләкин аннан менә КВНщиклар артист булып та китә. Шуңа күрә әле вакытың бар, әле ул балага 22 генә яшь, бала дип әйтәм инде, минем өчен бала ул 22 яшендә булды. Музыка уен коралларында да уйный. Әйе, ул флейта буенча музыка мәктәбен бетерде, 5 елләргә бетерде, инде конкурсларга бик күп йөрде ул Ришат. Шуңа күрә әле менә күптән түгел Ринат фонограмма ясатты да, инде икәүләшеп Ринат Курайда уйнаса, Ришат флейтаны алып уйнап җибәрде инде. Шуңа күрә менә кем белә, әле бит 22 яшь ул теге приговор түгел. Лилия, менә беләм бит инде сезнең әниегез җырлы рольләр башкара идеме? Менә татар тамашачысының күңеленә үтеп керә торган җырлы рольләр. Һәрбер артистканда ул безнең бәлкем ялгышамдыр, Галия Бануларны уйныйсы килә, кайберәүләрнең Анна Каренинаны башкарасы килә. Менә үзегезне менә нинди рольдә күрәсез сез? Ул барбер теге солдатның капитан буласы килгән кебек, артистканың да бит ниндидер зур рольләр турында. Әлбәттә, яшь вакытта андый рольләр турында хыялланасың инде. Әйтик, минем Фигарода бик уйнысым килгән иде. Аллага шөкер, миңа ул тәтеде. Мин чыннан да бу Маршенның шаушылыкын яки Фигароның өйләнүендә мин менә Розинаны уйнадым. Әмма ләкин мин озак уйный алмадым, чөнки мин бәбигә уздым да, һәм мин аннан декретныйга китәргә мәҗбүр булдым. Мин чыкканда ул спектакль биткән иде инде. Без аны бик озак уйный алмадык. Мин үзем шәхсән 2 мәртәбә уйнап калдым аны. Аннан менә шушы гашыклар тавын бик яратып көткән идем. Әйтик, шушы Мөнирә образын миңа бик ошый торган иде. Сез анда Ринат абый белән? Юк, мин анда минем партнерым булып, анда да Илдус булды. Мин Илдус белән шактый уйнадым. Безнең театрдан киткәнче. Ул минем гомуми партнерым иде инде. Ринат белән без бары тик менә 1-2 спектакльдә гына партнерлар булып уйнадык. Башка спектакльләрдә безне партнерлар итеп куймыйлар. Менә әнинең күрәсем килгән иде спектаклендә, без ирле хатын уйныйбыз инде. Һәм без менә Симбит минем бергенәмдә бер-беребезгә гашык булган кыз белән егетне уйнадык инде. Булай бергә бер спектакльдә уйнаганыбыз бар безнең, әмма ләкин партнерлар булып, без менә бары тик шушы 2 спектакльдә гына уйнадык инде. Әйтик, мәхәббәт чишмәсендә дә без бергә уйныйбыз, әмма ләкин менә ул иҗади процесста ничегрәк, бу уңай күренешме, тискәре күренешме, менә тормышта да ирең булган кеше белән уйнау? Авырмы, җиңелме дип әйтәсегез киләме? Юк, авыр түгел ул. Мин әйтик, например, Ринатның нинди артист буларак икәнен беләм. Шуңа күрә мин теге партнер буларак ул бик җиңел. Җиңел кеше гомумән, теге уйнау да рәхәт аның белән. Без бер укытучыда укыгач, мин аның нәрсә булдыра алганын беләм. Ул яктан авыр түгел бердә. Әмма ләкин менә шулай бергә уйнарга ничектер биргәннәре юк. Ләйсән турында да ишетәсе киләнде, сеңлес турында. Ләйсән минем гомумән бик талантлы кеше инде ул. Мин үзем йолдызнамәм буенча кыз, Ләйсән безнең әни шикелле укчы. Шуңа күрә аларга, укчыларга гомумән йолдызнамә буенча бик күп бирелгән. Талантлы кешеләр алар. Ләйсән ул безнең тик тормас, ул теге бер җирдә генә бик озак утыра алмый. Әлбәттә, театрга бездә бергә без 5 кеше бер театрда эшләдек. Шул әти, әни,
Мен Ринат белән һәм Ләйсән. Әмма ләкин ничектер Ләйсәнгә бәлкем тиешле рольләр бирмәгәннәрдер инде. Ләйсән миңа караганда ул буйга да озынрак инде. Аннан Илдуска китте театрдан, безнең озын буйлы егетләребез киткәч инде Ләйсәнгә ничектер партнер да калмый башлады инде. Һаман теге комический рольләр биреп булмый бит инде. Артист кеше барыбер әзрәк алга барырга тиеш, төрле образлар башкарырга тиеш инде. Моннан соң ничектер менә шул әйтәмче тиешле рольләр булмагач, Ләйсән инде концертлар белән йөри башлады. Җырлар яза башлады, булай тик кенә утырганчы ичмасам. Казанда эстрадада. Ул әйе, менә шул 98 ел эшләгәннән соң китте инде ул театрдан. Чөнки как раз концерт вакытлары туры килә дә, и массада уйнарга туры килә Ләйсәнгә. Менә ничек менә шул китә алмый, ышкына алмый инде. Аннан соң Ләйсән әйтә, юк, булай булмас инде дә, һаман да массада чыгып җырып булмас. Мин лучше действительно жыр белән итим, җырлар язам ди, жыр белән китим дип инде шул. Аннан соң шул НКЦ-га барып эшкә урнашты ул Ринат Жизнигә. Ринат Жизни аны биш куллап алды, чөнки Ләйсән шикелле тавышлы артистлар бик күп түгел безнең эстрадада. Хәзер яшьләр күп, әлбәттә, но ул вакытта алай юк түгел иде ул. Ләйсән ул безнең кичкенә вакыттан ук биргә ярата торган иде. Шуңа күрә аны башта җырчы буларак түгел, хинд биюләре буенча чакралар күбрәк концертларга. Һәм бу менә шулай биеп, йөреп инде, аннан соң шул бер-ике җырын өстәп, шул концертларда җырлый, шулай итеп инде, аннан соң гомумән эстрадага китте. Аннан соң Ләйсән ул безнең әйтик сценарийлар яза башлады бит, менә уйнан уймакны караган булсагыз. Сез анда Гаиләбез белән эшләдек. Чөнки без театрда менә 5 кеше эшләсәк тә, без бер театрда, бер спектакльдә уйнаганыбыз булмады безнең. Ләйсән шуңа күрә инде истәлектә калсын дип, Ләйсән шушындай идея бирде безгә, без аны бергәләшеп яздык инде барыбер. Апа менә бу җирдән ничек язык икән дип инде Skype буенча төнне шалтыратып, апа, идея давай язабыз. Дип инде безнең Ринат татар мәктәбен бетергәч, без үзебез рус мәктәбен бетердек. Ринат инде менә бу җөмләне ничек әдәби ягыннан ничек матуррак килеп чыгар икән дип, шулай дип язып инде. Гомумән шушы сценарийны булдырып, аннан соң инде менә 2010 елда без уйнан уймакта төштек. Ул вакытта телевидение төшергән иде безне, спонсорлар табып инде, шулай итеп бик күңелле шундый комедия төшердек инде. Без ул безнең беренче җимешебез булды. Аннан соң инде без менә 2014 елда аның уйнан уймакның икенчесен төшердек инде. Шушында, ул вакытта инде әти юк иде инде, кызганычка каршы. Менә сорау бирәсем килә Хәлил абый турында. Сезне әйтәләр, характеры буенча Хәлил абыйга ошаган дип. Менә ниндирәк әти иде? Без аны сәхнәдә беләбез, нинди артист икән, өйдә ниндирәк иде ул? Минем өчен бу сорау бик җиңел түгел, чөнки мин 8 айдан 4 яшькә хәтле мин авылда үстем, Дәвәниләрдә. Аннан соң алар мине алып килгәч тә, кыш көне безне бер әби карый торган, җәй көне бер әби, алар гастрольдә булгач, мин аларны менә шул стационарда эшли башлагач кына нинди әти әни икәнен белә башладым. Чөнки менә күз алдыгызга китерегез, ел 12 ай, елда 12 ай. Шушы 12 айның 1-2 көне генә өйдә булалар да, һәм яңадан чыгып китәләр. Шушы 2 көн эчендә, әлбәттә, мине сүгеп утырмыйлар иде алар. Миңа алар бик яхшы шикелле тоела торган иде. Мин аларны теге яманып берничек тә әйтә алмыйм. 2 көн эчендә баласын сүгеп утырмый бит инде кеше. Яңадан чыгып киткәч, әби дә безнең менә атагыз менә шушындый. Безне инде без шукланып китсәк, безне гел әби әйтә торган иде, менә атагыз гына кайтсын әле, барысын да сөйләп бирәм дип торган иде. Шуңа күрә безнең өчен әти бик строгий кеше шикелле тоела торган иде инде ул. Әмма ләкин мин әтием белән, менә әти инсульт алгач кына, аның янында гомумән көненә 12 сәгать үткәрә башлагач, менә мин аны нинди әти булганын аңлый башладым.
Мен бик бәхетле, чөнки менә шушы 7 ай эчендә мен әтинең инде икән белдем. Ул миңа шундай, хәзер дә әтиемне бик сагынам, ул миңа бик якын кеше. Менә авырган вакытта якынайдыгыз әйме, мин аңлавым буенча шулай буламы? Әйе, 12 елда әти 8 март көнне спектакль уйнарга керде. Ул бала баласы балдан татлы дип атала иде ул спектакль. Һәм шушы спектакльне уйнаган вакытта әтигә инсульт булды. Ул беренче пәрдәсендә уйнап бетерә алмады һәм шушы спектакльдән аны больницага алып киттеләр. 11 көн шул реанимациядә ятты, аннан соң операция ясадылар аңа. Һәм менә шушы вакыттан алып без гел әти кырыенда булдык инде. 7 ай яшәде ул. Һәм шушы 7 ай вакытында без ай ярым буена аның яныннан бер дә китмичә 12 сәгать гел аның янында булдым. Мин әни белән булдык инде без. Ну, Оралаша идеме ул вакытта? Юк, ул сөйләшә алмады. Бөтен нәрсәне аңласа да, ләкин сөйләшә алмады ул. Ул бик аягына басырга тырышты, әлбәттә. Бик тырышты. Ләкин белмим, менә үзен көзгедән күргәчме, ничектер яшәү теләге бетте дип әйтсәм дөресрәк булыр инде менә. Шуны күрде дә үзен, шуның аягына да басырга бик тырышмады. Үзен менә шул көзгедән күргәч инде. Әмма ләкин миңа әти әлдә менә больницага кереп яткан шикелле генә тоела. Ул шулай кайыр вакытта давлениесе күтәрелсә, больницага кереп ята торган инде. Шул 20 көн ятканы булды инде, аның 18 көн ятканы булды. Һәм миңа да әлдә менә әти шушы больницага кереп яткан шикелле генә тоела. Без аны теге үлгән итеп күз алдыбызга да китерә алмыйбыз. Ул миңа гел менә уйнан уймакта шикелле шушы тельняшка нәрсә кигән, тельняшкасын киеп, өстеннән шушы үзбәк шапанын итеп инде, шушы үзбәк түбәтәен кигән килеш, менә шулай елмайган килеш, гел шулай нәрсә күз алдымда инде гармонын тотып, ул гармонда ничектер гармон сатып алды ул үзенә, ул бик гармонда уйнарга тырыша торган иде инде. Кайыр вакытта күңеле булса, кеше килгәч инде гармонын чыгарып, гармон уйный торган иде шундай. Менә шулай итеп исемдә калды ул минем гел елмаеп, матур сүзләр генә әйтә торган. Театрга керсә дә инде ул гел "Исәннәрмесез кызлар" дип шайтып елмаеп исәнәшә торган инде. "Эй, Хәлил абый, ярый син бар әле. Керәсең дә бөтен күңелләребезне күтәрәсең" дип менә шайтып әйтәләр иде инде. Әтине бик яраталар иде. Хатын кызлар да яраталар иде, бергә эшләгән хезмәттәшләре дә бик ярата. Гомумән, әти инде ул кеше килсә инде бик кунакчыл иде безнең. "О, кемнәр килгән" дип шайтыр инде. Мин кунакка керсәм дә инде, "Кызым, шәй эчәсеңме?" дип сорый торган. "Юк, әти, эчмим, рәхмәт, эчәсем килми" дигәч, бер минут уза да, "Кызым, шәй эчәсеңме?" "Юк, әти, эчәсем килми, рәхмәт, әле генә эчеп кирдем." "Кызым, шәй эчәсеңме соң?" дип сорый торган инде. Әни, "Аптыратма инде, эчмим" дип әйтте бит дигәч, "Син туктап тор. Хәзер миңа эчәм дип әйтә ул" дигәч, "Ну яса инде, әти, яса." Алайса дия торган иде. Менә шушындай матур истәлекләр калды инде. Кичкенә вакытта күреп үсмәсәм дә, әмма ләкин әйтәм, менә шул алагайгач инде уже стационарда эшли башлагач, алар бит инде гастрольдә йөрсәләр дә яраткан эшләрен эшләп биргәннәр. Безнең эчендә кайгырганнар, без бер качанда шәрә йөрмәдек, ач булмадык. Шуңа күрә алар безнең өчен тырышып биргәннәр. Менә бу фаҗиганы, гаиләгезгә килгән фаҗиганы Ислам апа ничегрәк уздырды? Аңгарда Әнигә бик авыр булды. Бик авыр булды, чөнки картайган көнеңдә шулай сыңытын ялгыз калу ул бик авырдыр. Аллам сакласын, андай бер күрсәтмәсен Ходай бер кешегә дә. Мин аны бер кешегә дә теләмим. Нишәтәсең язмыштыр дим инде, мин аны башкача бер сүз дә әйтә алмыйм.
Әнеге әлбәттә ауыр, күн сайын искә төшерә. Мин Хәлил белән бергә яшәгән вакытта күкәйнең сарысы булып яшәгәнмен икән дип әйтә инде ул. Чөнки дөрестән дә шулай. Әни безнең ипинең ничә сум торганын бер кайчан да белмәде, чөнки андай әйберләрне әти эшли торган иде безнең. Аннан квартира өчен күпме түләргә икән дә белмәде, менә үзенә калгач кына ул аның нәрсә икәнен белде, үзенә калгач. Болай бик матур, бик әйбәт гаилә иделәр, чыннан да кая барсалар да инде, о, Хәлил абый белән Ислам апа килгән дип каршы ала торганнар иде, чыннан да бик яраталар иде инде үзләрен. Хәзер дә кая барсак та инде әнине күрсәләр инде, әтине сорашмыйча, искә алмыйча калмыйлар, барыбер матур сүз белән искә алалар. Ансы бик матур күренеш инде барыбер. Лилия ханым, 15 декабрьдә сезнең иҗат кичәсе була, шул турыда да әйтеп китегез, нәрсәләр булачак программада? Алла бирсә, минем 15 декабрьдә минем юбилеем була, 50 яшь миңа. Һәм мин анда спектакльдән өзекләр булачак минем, Алла бирсә, менә мин җырчылар да киләбез диделәр инде, менә Резида Шәрәфиева булачак, Алла бирсә. Аннан Булат Нигъматуллин киләм диде. Исәр Бадретдинова булачак. Җәвид курсташым буларак инде киләм диде Шакиров, Алла бирсә. Аннан Камил абый Каримов булачак. Гомумән минем белән бергә укыган менә Нур театрында эшләүче Мәхмүд Фатихов киләчәк. Аннан без бергә укыдык инде, минем курсташым Энҗе Шиһапова. Хәзер Чаллы театрында ничә минем шикелле 26 ел эшли. Алар булачак, Алла бирсә. Әни җырлар дим инде, Алла бирсә, аның матур-матур шаян җырлары бар. Гомумән мин үземнең программамны төзегән вакытта моңсу әйберләр кертмәскә тырыштым. Кеше килеп, рәхәтләнеп, елмаеп, көлеп, отрывкларны сайлаган вакытта да шушындай отрывклар сайладым, әйтик, Мәхәббәт чишмәсеннән бик яратып карыйлар ул спектакльне инде, менә безнең хәзер бара торган Эх алмагачлары спектакленнән өзек булачак. Без уйнаган Гөлшаян спектакленнән менә шулай комедийный отрывклар җыйдым инде мин җыйган вакытта да. Һәм менә җырчылардан да шушыны сорадым инде, әйтәм, миңа алып җырларга килгәндә зинһар өчен шундый шаян, матур җырлар алып килегез, моңсуланып утырырга вакыт булмасын дип инде. Менә шундый әйберләр булыр дип өметләнәм. Шул видеорядлар булыр инде, Алла бирсә, фотографияларны күрсәтерләр. Безнекеләр инде анда театрда Зав музее стендлар әзерлибез диделәр. Менә шушындай әйбер булыр дип өметләнеп көтеп калам, Алла бирсә. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.